Республика хайырлы иртә мөхтәрәм ямагат Россия Башкортстан каналының шаршамы тапшыруларын тура эфирда башкорт телендәге хайырлы иртә Республика программасы дәвам итә. Бүгенге әңгәмә күптәрде борсыган мәсьәлә хезмәткәрләрдә торлак менән тәэмин итү проблемаһына арналыр. Был турыда Башкортстан җитәкчелеге ла республика биләмәләрендәге оешма предприятиеларга даими игътибар бүләргә сакыра. Әлбиттә, нефть эшкәртү компаниялары өчен атап үтелгән һорау айрым кыенлыктар тудырмай кебек. Әлбиттә, шулай буна бюджет тармагы вәкилләре шәһәттән нинде проект әзерләгән һәм мисалысын Башкорт дәүләт аграр университетын килтерергә лә мөмкин. Был турыда махсус репортаж карагандан соң әңгәмә корырбыз. Безнең каналда калыгыз. 2 ел элек кенә бында колай алан булган. 6 ай эчендә 10 гектар ердә 65 йорт калкып сыга. Кыска вакыт аралыгында 65 гаиләне нисек торлак менән тәэмин итәргә? Ошо һорау менән без Рәсәйдә уңышлы эшләп килгән тәүге торлак төзелеш кооперативына мөрәҗәгать иттек. Анграмир торлак төзелеш кооперативы 2013 елның 5 июнендә барлыкка килгән. Уга 65 кеше, шул исәптән 15 профессор һәм фән докторлары, 40тан ашу доцент, фән кандидаттары инә. Араларында яшь һәм күп балалы гаиләләр дә бар. Менә бу йыелган беренче уңыш. Шатланып үзебезнең имешләребезне ашайбыз. Әлия Бәдретдинова яңа баксаларында үстерелгән тәүге уңышка куанып, тормыш иптәше эштән кайтуга ашарга әзерләй. Хуҗабикәгә буның өчен йортта барлык шартлар да тудырылган. Ут та, һау да, газ да үткән. Бага тиклем дөйем ятакта яшәгән яшь гаилә өчен үз йортларына күсеп сыгуы икеләтә шатлык. Чөнки Бәдретдиновтар одакламай тәүге тапкыр атай һәм әсәй булырга йыена. Общежитие бер тәдрә иде. Монда уже 2 тәдрә. Бик шатбыз инде, уйламадык шулай дип килеп сыгыр дип шулай даже уйламадык. Һәр теге балалар үстереп ала бирсә, шулай яшәргә ястын инде монда был йортта. Яшьтәр икеһе лә Башкорт дәүләт аграр университетында эшләй. Был йортты улар тап ошо уку учреждениеһы оештырган Агромир торлак төзелеш кооперативы ярдәмендә һатып алган. Кооператив оештырылганын белеп калгас та Бәдретдиновтар зур теләк белән унда кушыла. Чөнки өлешләтә төзелеш системаһына караганда был тәкъдим күпкә отышлырак та, ышаныслы ла. У нас будущий механик растет, видите? С детства мы приучаем. Баһаутдиновтар гаиләһе лә үзләренең йортлары тураһында күптәннән хыялланган һәм тап ошо проект аша торлак мәсьәләһен хәл итә. Башкорт дәүләт аграр университетында белем алып, шунда эшкә калган Илнара, тормыш иптәше Альфред һәм улы Кәрим белән хәзер өр-яңа зур йылы якты йортта дөнья көтә. Без бу проектка бик шат булдык. Без яңа гаилә, яшь гаилә программасыннан үттек. Шуңа күрә без аграр университетына ректорыбызга Илдар Исмаиловичка бик нык шатбыз. Ул шушындай менә безгә ярдәм биргән өчен. Без инде Уфада тора идек. Шуннан шушындай өйгә күчәргә безнең ирем белән нык хыял иде. Шушы хыялыбыз Аллага шөкер очты тормышка. Шушындай матур йортта торып ятабыз. Кичкенә Кәримне үстереп. Әлеге көнгә кооперативтагы яңа йортларга унлаган гаилә күсеп сыккан. Калгандары ремонт эшләрен алып бара. Кемдердер гараж, мунса төзергә йыена. Чөнки һәр кемгә йорт менән бергә 10 соты ердә бүленгән. Әйткәндәй, Өфе районының Миловка авылы янында урнашкан был йерләр элекке укыту тәҗрибә хуҗалыгы йерләре булган. Был эш тукталгас, ул Рәсәй торлак фондына тапшырыла. Университет тап ошо фонд аша йерләрне үзенә ала. Шуңа да кооператив агзаларына йерләр бушлай бирелә. Тик йорт төзү өчен генә түләргә кала. Суммаһы арзан. 1 квадрат метрга 30 мең һум тирәһе тура килә. Ә базарда уның хакы 50 мең һум. Мәсәлән, 65 квадрат метр майданлы 3 бүлмәле йорт 2 миллион һумга гына барып баскан. Агромир торлак төзелешен үстерүгә булышлык итү тураһындагы законга ярашлы Башкортстанда гына түгел, Рәсәйдә лә тәүге уңышлы тәҗрибәгә өлгәшкән кооператив. Ошондай ук оешмалар Владивосток, Новосибирск, Санкт-Петербург, Казан һәм башка калаларда ла бар. Тик улар йортларын һаман да файдалануга тапшыра алмай. Әлбиттә, бында да катмарлыктар булманы түгел, ти кооперативтың идара рәисе. Читенлекләр, конечно, күп булды, чөнки дигәндә без беренче тапкыр ул эш белән шөгыльләндек. Минем үземнең аның андый эш белән эшләгән югыя, төзелештә алып барган югыя. Но кешеләр ышандылар, арттан ярдәм итеп тордылар, идара ярдәм итте. Шулай булгач, бергә күмәкләшеп без шул авыр читенлекләрне
жеңіп шықтық. Әрбір этабында өзінің жетістіктері бар. Шулай жиылып, отырып, ойланып, нешік ол нәрселерді жеңіп шығырға деп, шешірге деп, ауыр мәселелерді шешіп, шулай деп біз ішләдік ол, шушы өзі біздің ішлеріне. Ең ауыр сұрауларының бірісі ол инфраструктура. Көп тілеген пландар біздің тұрмышқа ашырыр үшін бірнеше ел күтірге турекелерге тиеш едік. Мәселен, хотя бы газ вопросы. Ең бірінші заявка бергеннен соң, технический условия алғаннан соң, газ өткерген қатылы 5 ел күтірге керек. Біздің андай вақыт үйгейі. Шулай бұлғаш жиылышып, бүтін кооператив ағзалары білән шундай қарарға келдігінде. Ақшалар жиылышып, өзі біздің ақшаға газ өткерге қибат болса да өткердік. Но әлі күнде бір кішіде аның үшін аянып ермейінді. Шатланып ерейлер, чүнки бүтін бізде әлі вақытта қар кіру білән газ янып тұра жылы. Төзелештің оңышлы тамамлануына бигрәк тә университет итәкчелегенең бөтә эшләрдә лә үзенең канат астына алып, контрольдә тотуының өлеше зур хезмәткәрләр. Гомумән бөтә эшләрдә лә тиярлек университет белгечләре үзләре катнашкан. Төзелеш вакытында төзүчеләр, йер белгечләре, энергетиклар һәр береһе үз юнәлешендә идара агзаһы буларак эш алып барган. Йорт проектларының тәүге вариантларында үзләре эшләгән. Башка региондарда шундай кооперативтар бар, ләкин алар берһелә безнең күк шундай поселокта утырталганы юк. Хәтта Мәскәүдән вице-премьер Шувалов курировать иткән Алыс Көнсыгыш университетында ла пока эшләр бик һәйбәт бармай. Әмма безнең уже кешеләр яшәп ята монда. Казандан, Татарстаннан килделәр. Менә безгә йөрде передавать иткән вакытта Росреестрда, анда Мәскәүдән АИЖКның представитель килгәне, ул әйтте инде һәд беренче булырга тиеш түгел, ләкин һәд нәкышма булса да, һәд беренче булып башкарып сардык дине. Башта карталар да булды инде, мәсәлән, йөрде тәкъдим иттеләр тәү кооперативка күсәргә. Кооперативка күсәргән өчен 20 мең госпошлина түләргә кирәк. Ада кооператив һәрбер кешегә передавать иткән вакытта тагын 2 мең госпошлина. Шулай өйдә тәүдә кооперативка оформитергә 20 мең госпошлина менән шуннан 2 мең госпошлина кешенең үзенә тапшырырга дип билешкәннәр. Ләкин без аңа каршы килдек. Хәтта Мәскәүгә хәтта беттек. Шуннан үзебезнең тәкъдимдә үткәрдек инде. Мәскәүдән һәр кемгә үзенә аерым тапшырылды. Кооперативты кысылдырмаенча гына инде. Шуга һәрбер кеше 40 мең госпошлинаны экономия алды. Мин дә менә ошо йортта төзеп киләм инде. Әлбәттә, калган ситтә яшәү һәйбәтрәк, саф һава, үз күреп торабыз монда инде тынычлык, күңел ял итә. Күп монда гаиләләр яшь балалар менән бар. Сыгып коляска менән балаларын прогулка алып сыгалар, саңгыла йөриләр, кыш көне ял итәргә лә, эшләргә лә бүтән уңайлыктары бар. Бер һәм 2 катлы йорттар кызыл кирпичтән төзелгән, базальт менән йылытылган, шуга сатлама һавыктарда ла бында йылы. Юлларда асфальт, биләмә уратылган, каравылсы шлагбаум да бар. Видео күзәтү оештырылган. Өфөгә тура юл булгач, өйдән эшкә нибары 20 минутта барып итәбез ди бында яшәүчеләр. Гомумән дөнья көтү өчен бөтә уңайлыктар да бар. Ә бит яшәү урыны бәхетле гаилә тормышының алыштыргы бер өлеше. Ил президентының өлешләтә төзелештән баш тарту тәкъдимен исәпкә алганда, ошондай кооперативтар уларга бик яхшы алмаш булыр ине. Чөнки Агромир мисалында күренеп тора. Торлак мәсьәләһен хәл итүдәге был ыңгай күренеш дәүләт өсендә ябай кешеләргә лә отышлы. Бына шулай Башкортстан өчен шундай проект соңгы еллардагы беренче мисал. Ничек төзелеш алып барырга һәм был программа яшьләргә нинди мөмкинлекләр бирә, һәм башка рауларга җавап алып, тәҗрибә уртаклашыр өчен без студияга кунак сакырды. Башкорт дәүләт аграр университеты ректоры Илдар Исмәгыйль улы Габитов бүген бездә кунакта. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Туры эфирдә барган әңгәмәләр һездә катнашырга сакырабыз, тамашачыларыбыз. Эфир телефоны һәм WhatsApp хандары экраннарыгызда шылтыратып, яйһаятып, һәр yetkерә алаһыгыз һәм бәлки һез дә ошо тәҗрибәгә ыңгай караштагыздыр. Илдар Исмәгыйль, бөтәрәсә исенәргә был беренче тәҗрибә. Ничәнче елда башланган төзелеш, касан бетте һәм ысынлап та был
Һеҙҙең хеҙмәткәрҙәрегеҙҙе борсоған төп проблемаларҙың береһе торлаҡ мәсьәләһен хәл итә алдымы? Һәм был һеҙҙең ниәт бит инде, бына һаҡланып ҡарап утырҙык. Иҫ Был да біз де мына бөтә яҡтан да ҡарағанда бит ныҡ ҡыуаныслы хәл был. Без мына 13-нче йылда башлағанда был эште былай итеп уйламағайныҡ, былай килеп сығыр тип. Но без бит ныҡышлы кешеләр, ауыл хуҗалығында эшләгән кешеләр инде. Мындай ҡыуаныслы хәл килеп етте. Иң башта бит инде мына был ни өсөн тап килде? Мына федераль кимәлендә алдылар закондар. Кабул ителделәр. Шунан шул закондар бирделәр инде возможность дип әйтәйек инде мөмкинчелек безнең укытучыларны, преподавательләрне торлак белән торлак мәсьәлә хәл итәргә. Ул бит безнең авыл хуҗалыгында, безнең университетта эшләйләр, авылдан килгән күбеһе белгечләр. Алар шуна бездә калып, или эшләпме, кайтыпмы, бездә университетта югары белем алып, шунан алар теге безнең балаларны укыталар. Аларның үзенең торлагы юк. Бу шуга карата безнең өчен бик олы мәсьәлә булып тора һәр вакытта. Ә менә булай итеп эшләгән инде беренче мәртәбә Рәсәйдә без хәл эшләп сыккас инде, еңеп сыктык инде. Бу бик куанычлы әйтәм инде хәл. Моны бит инде без бергә эшләнек. Бу эшләнек безнең авыл хуҗалыгы министрлыгы Рәсәй менән, безнең моны Уфа районы хакимияте менән бергә, Миловка сельсоветы менән бергә тупланып бергә бөтәбез бит инде һәрберебез то ердә специалист, то энергетикала, то теплоэнергетикала шуны бергәләп эшләнек, шуга карта менә шундай үрнәккә без тапылдык, шуга бөтәбез кыланабыз инде. Бына исемлеккә килгәндә ул университеттың правкомы һәм Рәсәй авыл хуҗалыгы министрлыгы ашала үткән. Кемдер дәгъва итә алды бына ошындагы ердәргә, өйдәргә? Менә ул бар подзаконный акттар тибезендә правительственның 108 постановление дигәндә инде анда әйтелгән кем монда катнашала. Бердән инде эшчәннәр теге без әйтәбез инде образование тегедә, медицина, шуннан анда теге дәүләт муниципаль органнарының кешеләре, үз балалы гаиләләр инде анда катнашалар. Без менә монда 65 агза булды бит инде агромерда кооперативта. Аларның 15 профессор, 45 доцент. Аларга булырга тиешне, аларның 6 ел стаж эшләргә тиешләрдер университетта. Шуга тип менә шул кешеләрдә янанып инициатива алар үзләре бит менә һөйләшкәндә репортажда күрдек, инициативалы кешеләр кыланалар, без дә кыланабыз алар менә. Әлбәттә кыланырга кирәк. Без туры эфирдә эшләйбез һәм бүген бездә кунакта Башкорт дәүләт аграр университеты ректоры Илдар Исмәгыйль Габитов һәм без югары уку йортында төзелгән бына шунда яңа проект турында һүдәлеп барабыз. Әгәр дә һорауларыгыз бар икән, шылтыратыгыз, шулай ук уку системаһы турында әңгәмә буласак, экрандарыгызда һеҙҙең ике телефон һаны, береһе туры эфир телефоны, икенсеһе WhatsApp һандары, шылтыратыгыз һәм яҙығыҙ. Илдар Исмәғилович, бына был проектты ҡараһаң, әгәр дә бына дәүләт программа булһа яки башҡа проект булһа, уның хаҡы миллиардтарса һумға әйтерне. Беренсенән ер, икенсенән төҙөлөш, өсөнсөнән объектты сафҡа индереү. Һеҙҙең кооператив өсөн, агромир өсөн был күпмегә төштө? Ҡиммәтле проект булып сыҡты. Менә беләһегеҙме нисек? Был бит инде элек безгә бүленгән ерҙәрҙе без бирҙек. Менә төҙөлөүгә 10 гектар ер. Ул бушлай бирелде безнең менә был 65 аҡсаға инде кооперативка. Шул 10 соты ерҙә алар үзенә һәр береһе йорт төҙөнөләр. Менә үзегеҙ күреп тордығыҙ да, кем иң бәләкәй йорт 65 квадратный метр буйынса 65 квадратный метр, иң олоһы 140. Менә 65 квадратлы метрлы йорт 2 миллионға төштө аларга. Бөтәһе 31 мең квадратный метр тора. Андай хак юк, андай хак. Ул ердәрдә бит инде һуңнан ул мунсаһында төзергә була. Без бит инде авылда үткән кешеләр, безгә мунсаһлар кирәк, гаражлар кирәк. Шунда күрәһегез әле 5 елдан андагы агастар да үсә, инде анда яшелселәр дә буласак, балалар баксаһлар була. Аларның артабан безнең аны перспективалар зур дип уйлыйм. Бына тәҗрибә алырга ла күбеһе килгәндер.
Сөнки Рәсәйдә, Башкортстанда гына түгел, Рәсәйдә бит инде был уңышлы эшләгән тәүге кооператив. Аны шулай инде. Безнең республикала без беренче булып килдек инде. Икенче килә менә Росимуществодан тоже бер кооператив килә. Менә Рәсәй кимәлендә алганда бар Владивостоктан, Казандан, Түмәндән, Новосибирскидан, Краснодардан алар килеп белешеп итәләр. Шуңа артыла бит инде без рәхмәтле безнең республикабызның аларда поддержка булмай бит инде менә. Безнең республикала министерство, безнең битендә авыл хуҗалыгы министрлыгы республиканы кала. Бөтен ердән дә без только ярдәм күрдек. Шуңа карата без рәхмәтле, без уйлайбыз инде без рәхәтләнеп торып, әйбәтләп торып, без белгечләрдә әдәләргә тиеш без дип уйлыйм мин. Без туры эфирдәштәбез һәм бүген бездә кунакта Башкорт дәүләт аграр университеты ректоры Илдар Исмәгыйль Габитов. Туры эфирдә барган әңгәмәләр без уку йортының үз хезмәткәрләрен торылак белән тәбин торганда әңгәмә карабыз. Моны әңгәмә дигәндә WhatsApp-ка килгән сорауларның береһе Илдар Исмәгыйль якташларыгыз бурсы. Әлбәттә кыланыслы хәл шулай да 65 гаилә йорт туйлаган сакта һеҙгә рәхмәт әйтеп кунакка сакырдылармы дип һорайҙар. Үҙегеҙ йорт туйларға сакырдылармы? Алар менә әле генә яшәй башланылар, 10 гаилә яшәй, алар миңа һәр вакыт итеп рәхмәт әйтәләр. Ну, рәхмәт дип инде минең ул битендә теге эш. Без үҙебезнең коллективты һәр яктан да аларга рәт рәвешеннән инде әйбәт условиялар булышырга тиешбез. Шуңа карата үҙеңнең гаиләлә әйбәт булһа, ишеңдә лә әйбәт була дип уйлыйбыз. Шуңа карата без үҙебезнең был максатты без үҙебезгә куябыз инде, бергәләп эшләнек, бергә мондай үрнәккә, монда шундай һөҙөмтәләрдә бик куаныслы инде. Бына башка оешмалар ошондай программаны үтеп сыга аламы? Һеҙ уларга ниндәй кәңәш бирер инегеҙ? Ныкышырга, турышырга, әйбәт башланган эш, бөткән эш диләр бит инде тоже. Алай булмаһа, но бар бүгенге көндә Рәсәй кимәлендә лә, республика кимәлендә лә күп мөмкинлекләр. Шул мөмкинлекләрне безгә файдаланырга кирәк. Бөтә каттарда ла бөтә әйтәм инде район кимәлендә лә, сельсовет кимәлендә лә, безнең республика урын кимәлендә лә, Рәсәйдә лә бездә булды, һәр вакытта поддержка булды. Аларга ла шулай була. Тырышка кирәк. Бар тидер, әйдәгез тыңлап үтәйек. Һаумыһыгыз, хәерле иртә, һез Турай эфирдә. Хәерле иртә, исәнмесез? Без Ленинский район Нижегородская торабыз. Тоже хотели сатып алырга. Нинди районда бу үйләр төзелә икән беләсем килгәне. Рәхмәт, Илдар Исмәгыйль. Буны һатып алып булмай дип әйтәм инде. Бу бит инде Агромер дигән кооператив үзе иң баштан менә оештырылды. Шуны алар үзләре хайлап алдылар проект. Без бирдек только ер генә. Алар шуннан шул ерләрдә алар үзләре проект хайлап алдылар. Үзләре айланлар менә төзелү идаралы, беренче төзелү идаралы управление, строительное управление номер 1-да алар төзеләр 5 айда менә шундай улы бер зур әйтәм инде авыл хумак матур битендә авыл килеп сыкты. Анда улы ерләрдә хатып алып булмай. Аларды төзергә кирәк. Алар үзләре төзенделәр, үзләре маташтылар, үзләре тикшерделәр төзелү ходын инде. Әлбәттә 60, нисә йорт 65 йорт. Әлбәттә бында яшьтәр дә күп, балалар да тимәк күп. Бына киләсәктә һезнең ошо айрым бына бер биләмәгездә балалар баксаһын төзү, фельдшер-акушерлык пунктын асу, кибеттер урнаштыру, клуб бәлки мөмкинлеге каралмаймы? Тотыш бер ысынлап та бына был Башкорт дәүләт аграр университеты авылы дигән исем алырсыз. Беләгезмәйсек, без моны аны күз алдыбызда, конечно, тотабыз. Теге карарга кирәк экономик ягыннан нисе кирәк була. Бергәләп моны без муниципаль район менән Уфа районынан бергә анда күреп торабыз бит. Бергәлә тоже бар бит инде. Миловка эргәһендә аның может быть мөмкинчелеге кирәк булмай. Миловкага инде 5 минутта барып иттең, калдырдың баланы. Һәр бер аларның транспорты бар дигәндә инде. Ну карайбыз.
Барыбер, алар менә әле пока кыланалар, артабан хәдер күнекәләр буга инде барыбер дип уйлыйм. Әйткәндә, уның биләмәһенә ситкеше инелә алмай, онда шлагбаум, Мана шулай. каравылсы ултыра. Алар бөтәһләр бер-берен беләләр, пока менә шунда 65 җиргә бер кешеләй идәнмәй. Иргәлә шул тирлә төдергә була инде. Безгә тагыла бер шылтырату бар тидер. Хәерле иртә, һаумыһығыҙ, тура эфирдә. Кайдан шылтыратаһығыҙ? Алло. Алло, һаумы. Һаумыһығыҙ. Һәммәгә Мен Миловканан Ихсан Конусбаев булам. Ихсан Конусбаев. Нәй, менә мин шатмын ушулай нәй поселок төзегәнегезгә теге балалар баксаһы менә була дип әйттегез. Мәктәп булыр микән нигә ошында? Чөнки без балалар нәйдә садовый участкада яшәйбез. Нәй менә алыс Миловка ертергә якын булыр. Шул без шатбыз, шул куанабыз менә ошулай нәй зур уңыштар эшләнегез, зур эш эшләнегез менә шатбыз инде. Рәхмәт Ихсанга, Ихсан Конусбаев. Рәхмәт. Дөрес әйтәсез, менә был ысынлап та бер юлаһын кыланыслык әле, икенче яктан менә инфраструктура булдыру, бәлки мәктәп һалу, балалар баксасын булдыру. Беренчедән һәдән монда үдегедән хезмәткәрләргә яшәй. Икенчедән, әгәр дә мөмкинлек булһа, бәлки ошонда юл менән аксалаша булыр иде. Монда карарга кирәк әпәттәге әйтәм инде. Менә бит инде хәзер теге һәрбер теге авылда мәктәпте аларга бит инде төзеп барыбер менә башлангы мәктәп мөмкинчелек может быть кирәктер дип әйтәм инде башлангыс. Калганын ул Миловкалла бит бик әйбәт мәктәп бит ул. Анда Покровкалла эргә тирелә булганда автобус менән генә йөртү осудыракка төшә. Мин аны менән бит менә депутат буларда да биләр тала бер йөндә лә беләм ул хәлдә. Просто бер урында мәктәп аны бит инде хәзер тәэмин итәргә кирәк. Укытучылар менән нәмәләр менән ул кыенрак хәл. Менә башлангыч мәктәпте карарга була. Без әңгәмәне берничә минуттан дәвам иттербез. Әлегә иһә хәбәрләрдән иртәнге сыгарылышы. Хәйерле иртә республика программасын карайгы тура эфирдә барган әңгәмә кунагы Башкорт дәүләт аграр университеты ректоры Илдар Исмәгыйль Габитов. Темага килгәндә иһә без бүген уку йортының үз проекты университет хезмәткәрләренә торлак турында һөйләшәбез. Тура эфирдә барган әңгәмәлә һезне лә катнашырга чакырабыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Эфир телефоны һәм WhatsApp һандары экрандарыгызда шылтыратыгыз, иһә язып һораударыгызды yetkерә алаһыгыз. Илдар Исмәгыйль, бuna республика башлыгы Рөстәм Хәмитовтың Мәскәү дәүләт университеты ректоры Михаил Садовничның очрашуы барышында киләһе ел быел Башкортостанда Россия ректорлары советын үткәрү мөмкинлеге турында һүз булгайны. Әгәр дә ошо форум, шулай абруйлы форум Өфөлә үткәрелә калһа, һәр ректор буларак катнашып, ошо фикер алышуларда үзегезнең проектыгыз турында ниндидер бер яңалык яки әңгәмә кору нияте юкмы? Өлгөгездә Башкортостан өлгөһен бөтә Россиягә сыгару. Бұл бик зур біздің үрнәкте инде һөзүмтәне. Біз, конечно, үзебезнең бөтә Россиядә әйтмешләйендә тиражыр итәргә тиешбез. Ул бит инде бөтә университетларда был һорау тора, торлак менән тәэмин итү безнең преподавательләрдә. Моны обязательно әйтәбез инде, күрһәтәсәкбез. Безнең университеттар бүген караганда караһагыз, ул менә Рөстәм Зәкиевичнең тәкъдиме, безнең вузлар бик югары урындарда торалар. Рейтингтарда караганда, нәмәләрдә караганда был совет съездме ректоров вузларга һәрбер вуз, ул авиационный, нефтяной, петменный, медицинский, үзенең вузлар арасында адлынгыларның бере тора.